Башлап җибәрәбез, дуслар. Һәм беләсезме? Без әгәр йоклап китә алмасагыз, нәрсә эшләп була дигән сорау куйган идек. Бер радио тыңлаучыбыз булай дигән: "Мин генә түгел, беләм, күпләр телевизор кабызып, шуның янында рәхәтләнеп йоклыйлар. Кирип сүндерсәләр, килт итеп уянасың. Ну тавыш бетеп тынычлыкта әйләнәсең аннары." Илдус абыйгыз Түбән Кама дигән. Илдус абый, әгәр дә инде сез телевизор караганда берәрсе кирип сүндерсә, сез инде йоклаган булсагыз да, ник сүндерәсең, мин бит аны карыйм дип әйтәсезме? Минем әтим нәкъ шулай. Ул инде йоклый, ул гырлый. Юк инде телевизорны сүндерәсең, әти син йоклыйсың. Юк, мин аны тыңлыйм. Юк, мин аны карыйм дип янәдән кабыздыра. Рәхәт бер теге кискен музыка булса, көзнең салкын кеше иде. Анда Фәрит бер нәрсә дә сизмичә урамга чыкты. Син нинди триллер язасың хәзер монда? Юк, гадәттә бит инде шундый бер арасында. Язу дигәннән менә радио тыңлаучыбыз булай дигән: "Хәерле иртә. Сәламнарым сезгә, и балалар. Мин йоклый алмаганда тиз генә торып ручка алам да яза башлыйм. Язгач йокы килә башлый, шулай әкрен генә бабаң янына керәм дә барып ятам" дигән. Алар беләсезме ни эшлиләр? Нишеләр? Теге коммуналь хезмәтләрнең теге счетчикларын карыйлар, тикшерәләр. Язам дигән бит ул. Ну, яза бит инде ручка белән, каләм белән язып баралар. Мин менә шулай язып бара, зур дәфтәре бар аның, бит. Язып бара, ул кырый. Кара бойда артыграк килгән бу түләү, бойда күбрәк булган бит әле бу. Дуслар, сез статистика алып барасызмы менә шушындый түләүләрне? Бойда артыграк булган, бойда юк әле. Бойда менә мондый чыгымнар булган икән, монысында юк әле дип андый чыгым дәфтәре бармы сезнең? Киремнәрне һәм чыгымнарны барлый торган. Языгыз әле безгә. Минем дәфтәр юк, тик минем теге банкның онлайн кушымтасы бар бит инде. Кирип карыйсың да, анда сиңа иң беренче чыга. Бу айда күп чыккан күбрәк чыгымнары күренеп тора инде. Һәм карыйсың, тукта, мин 10 хәтле кирем булмады бит, нигә аны чыгымнары күбрәк булды соң дип утырып куясың. Дисеңме?